Сәлем, иптәшләр! Сез безнең Эмилия Шоу дигән YouTube каналын карыйсыз. Безнең видео ошаса, лайк куегыз һәм башка видеоларны карагыз. Безнең YouTube каналда рус телендә дә чыгарышлар бар. Сәлам дусларым, хәлегез ничек? Бүген без Эмилия белән гәүдәнең өлешләрен өйрәнәбез. Әмма гәүдәнең өлешләре күп булгач, без видеоны ике чыгарылышка бүләргә булдык. Шуңа күрә бүгенге видеода баш белән биттә нәрсәләр бар икәнен өйрәнәбез. Эмилия, кайда синең башың? Иптәшләреңә күрсәт әле. Башыңда нәрсәләр үсә? Шишләр, Дөрес, кызым. Хәзер инде минем арттан кабатла. Маңгай, маңгай, кашлар, кошлар, күзләр, күзләр, керфекләр, керфекләр, борын, бурын, яңаклар. янаклар, Менә авызга хәтле барып җиттек. Авыз эчендә нәрсә бар, Эмилия? тешләр, Дөрес. Тагын нәрсә бар? Нәрсә ул? Тел. тел, Эмилиянең нинди теле? Күрсәт әле безгә телеңне. Ой-ой, нинди озын. язык, Тел. тел, язык, Авыз ябык булсын өчен иреннәр кирәк. инәк, Менә безнең иреннәр. Авыз астында ияк урнашкан. Сез беләсезме, нәрсә акыллы башны тотып тора? муен, Муен. Эмилия, барсын да өйрәндекме? Әллә берәр нәрсәне оныттыкмы? они клаклар оныттык. Чынлап та, кызым, колаклар онытылган бит. Менә хәзер булды. Барысын да өйрәндек. Ирендек, Булдырдык, кызым. Дуслар, дәвамын киләчәк чыгарылышта күрә аласыз. Киләсе очрашуларга кадәр. пока-пока.